татар халкының күңеленә үтеп, аның Тукайы калган. Мөгаен, Габдулла Тукай гомер буе шушы милләтен дип, халкын дип, аның киләчәк язмышын уйлап, жан атып яшәгәнгә дә аны халкыбыз чынлап та үз иткәндер. Инде Габдулла Тукайның вафатыннан соң ук танылган әдәбият галиме Җамал Вәлиди язып чыга. Татар халкы Габдулла Тукайны үзе табып, аралап алды. Ул мәңгегә халкыбызның беренче халык шагыйры булып калачак дип язган иде. Әлбәттә инде мин 7 елга якын Казандагы Габдулла Тукайның әдәби музей директоры булып эшләдем. Габдулла Тукайның иҗатын пропагандалауда, халыкка җиткерүдә шактый эшләр башкарырга туры килде. Һәм музейда сакланган аның кулы калган, аның шәхси әйберләренә мин дә кагылдым. Аның рухы белән мин дә рухландым. Габдулла Тукай иң элек үзенең фаҗигале язмышы белән уникаль шәхес. Заманында Татарстанның халык шагыйре Сибгат Хаким дә язган иде. Бөтен дөнья әдәбияты тарихында Габдулла Тукай кебек трагик, фаҗигале язмышлы бер генә дә шагыйр бүтән юктыр дип. Бу чынлап та шулай. Габдулла Тукай ул татар халкы арасында гына түгел, бөтен төрки дөньясы галәмендә дә танылган шәхес. Заманында Низами Ганҗавидән сораганнар: Ерак Бухарада син Александр Сергеевич Пушкинның исемен ишеткәнең булдымы дигәннәр. Ганҗави җавап биргән: ишеткәнем дә, укыганым да булды. Тукай тәрҗемәләре аша ишеттем, Тукай аша аны мин белдем дип. Менә күрәсең, безнең бик күп төрки шагыйрьләребез рус шигъриятен Тукай аша белгәннәр, Тукай аша таныганнар. Әлбәттә, Габдулла Тукай үзенең биеклеген, үзенең зурлыгын, олылыгын үзе исән чакта ул аны үзе белеп, тоеп, һәм киләчәктә үзенең шулай халык күңеленә кереп калачагын аңлап белеп яшәгән. Шулай булмаса, ул булай дип язмас иде. Вактыны йөртер кешеләр ул заман миннән күреп, файдалансын шунда һәркем сәгатен миннән борып. Ягъни киләчәктә сез үзегезнең сәгатегезнең телләрен минем сәгатемнең телләре белән дәресләрсез, турыларсыз. Ягъни киләчәктә сез үзегезнең фикерләрегезне минем фикерләрем белән дәресләрсез дип әйтүе булгандыр аның. Чынлап та Габдулла Тукай без менә нинди генә чорда, нинди генә заманда, нинди генә сәяси катаклизмнар чорында яшәсәк тә, һәр вакытта да Тукайга мөрәҗәгать итәбез. Тукайдан мисаллар китерәбез. Менә без үзебезне борчыган һәрбер сорауга да Тукайдан җавап таба алабыз. Чөнки Тукай безнең халкыбызның ул җанлы энциклопедиясе дип әйтер идем. Габдулла Тукай 1913 елның февралендә Клячкин хастаханәсенә керә. Бу аның инде соңгы көннәр, якынлашкан көннәр була. Һәм ул үзенең гомере турында, узган гомере турында уйланып, булай ди: ул үзенең гомерен ярты төшкә охшап узган бер гомер ди. Һәм яза. Үзенең үләренә берничә көн генә кала, уянгач беренче эшем дигән мәкаләсен яза. Әлеге мәкаләсендә монда юллар бар. 1913 ел. Мин уяндым. Мәңгегә
йокламаска дип уяндым, дип яза Габдулла Тукай. Бу аның инде киләчәктә халык күңеленә мәңгегә кирип калуына бер ишарә дип үзем шәхсән кабул итәм. Һәм сезнең игътибарыгызга үземнең Габдулла Тукайга багышлап язылган берничә шигыремне тәкъдим итәргә уйлыйм. Мин аларның бүген берсен һәйкәл янында татарча укыдым. Һәм менә шуның русчага тәрҗемәсен укыйсым килә. Ул Тукай карашы дип атала. Аны әлемдә яңа гына Мәскәүдә яшәүче танылган рус шагыйре, тәрҗемәче Николай Переяслав тәрҗемә итте. Взгляд Тукая. О, что за взгляд! Припав к душе отчизны, всю ночь рыдает осень на ветру. О, что за взгляд! Словно струна капризно ведет свою печальную игру. Горит обида в неотомщенном взгляде, куда направлен он, как пуля в цель. Дрожат враги в мучительной досаде, хотя Тукай не звал их на дуэль. Сурова нынче истина эпохи, а совесть, честь и правда наших дней живут, как в небе молнии сполохи под острым взглядом блещущих огней. Вот-вот в душе надежда оборвется, но говоря, ее не отпускай, взирают сердцем не луна и солнце, а будто вовсе даже не Тукай. Бездонный взгляд, шагнув без опасения, нырну, как в воду, золотую тьму. Если погаснет пламя вдохновения, в Тукае взгляде жар огня возьму. Татарам жить сегодня не мешают, для них распахнут нынче целый свет. Глаза Тукая всех нас утешают. Я сберегу вас от вселенских бед. Народ пройдет наш через все несгоды и взмоет ввысь, как птица на крыле. Лишь не точил бы нас пути сквозь годы мотив печали непроглядной мгле. Менә Рауль әйтеп үтте, инде Габдулла Тукайның вафатына да 103 ел тулды дип. Нәкъ менә Казанда Габдулла Тукайның 100 еллык юбилеен, вафатының 100 еллыгын билгеләп үткәндә язган бер шигырем. Ишетелә Тукай ютәле. Эчем тышым злоба белән тулды. Бөтен көтепханәләрне, матбугаларны вә газеталарны ябып бетерсәләр, бу көннән яңа киемнәремне җыртып ташлап, ялан аяк кар өстеннән чыгып йөгерәчәкмен. Күз алдым караңгыланды. Габдулла Тукайның Сәгыйть Рәмиевкә язган хатыннан 1911 ел 4 март Казан. Тотса Мәскәүләр якан дигән Габдулла Тукайның мәгълүм шигъри юллары да әлеге шигырьнең эпиграфы. Күпме сулар акты, җилләр исте, син киткәннән бирле җиһанда. Нинди генә шомлы гарасатлар кагылмады килеп бу җанга. Син киткәннән бирле бу татарым ничә тапкыр йоклап уянды. Офыгында сихри мираж күреп, бер сабыдай шашып куанды, һәм офыклар көлеп чигенгәндә тотам диеп күпме абынды. Якты хыялларын иңнәренә иске чикмән итеп ябынды. Күкләрендә айы сүнеп халкым кирип барган чакта шым төнгә, кар өстеннән ялан аяк килеш йөгермәде чыгып бер кемдә. Йөгермәде, тук елмаеп бар да үз юрганын тартты үзенә. Аларга ни, Тукай түгел хәтта,
ак төшсә дә дөнья күзенә. Ә син булсаң, йөгерәчәк идең, эчкә йотып рәнҗү үпкәңне, күкрәк читлегеңә кыса-кыса сәрәгәгә капкалган үпкәңне. Үрел дә бер гасыр аръягыннан, күзәт әле безнең хаятны. Аңлый алсаң, син аңларсың бары күтәрәмгә калган халәтне. Гасыр буе әнә кисеп баштай, тәгәри дә татар, тәгәри. Яши шулай, кылган гамәлләре бары кулдан килгән кадәри. Ишетәсеңме, тагын ыран сала, нишләтәләр туган телеңне. Газиз телең Рәсәй түмәрендә, телем, күпме теленде. Татарыма ясыйн чыкмакчылар, газизсеттән, телдән айырып, бу Мәскәүләр якадан гынамы, бугазлардан алды кайырып. Әнә тагын шымлы җилләр исә, еллар түгел, бәхыр үтәли. Сискәндереп уята күк безне, уята күк Тукай ютәле. Күрәсең, безнең язмышлар шундыйдыр. Безнең язмыш дигән тагын бер кечкенә генә шигырь. Кара төндә, кара урман эчләрендә, кара йылан булып ысылдыймы безнең язмыш. Шүрәленең бармагыдай бүрәнәнең ярыгына әллә кысылдымы безнең язмыш. Кара дулкын, яра дулкын булып, сикрәме мәгрур кыяларга безнең язмыш. Ялгыз күккә, сансыз күккә баласыдай, туамы ул шидят уяларда безнең язмыш. Безнең язмыш Ходай кулында. Үрелгән ул 15 тылымга. Рәхмәт. Sizin başınızda Рәмиз әйбәт булды. Хәзер